Габдулла Тукай, шагыйрь. Еллар үтеп бара торгач картайсам да, бөкерем чыгып бетсә дә, хәлдән тайсам да, күңелем минем япь-яшь калыр, һич картаймас. Җаным көчле булып калыр, хәлдән таймас. Күкрәгемдә минем шигырь утым саумы, күтәрәм мин карт булсам да авыр тауны. Күңелемдә көн һаман аяз, һаман да яз. Шагыйрь күңелендә кыш булмый да, кар яумый. Булмамын юк картайсам да, чын карт кеби. Утырмам тик юк бар, теләк тели. Менмәмен мин, Ходай күрсә мич башына. Шигырьләрдән килер миңа кирәк җылы. Җырлый үләрмен мин үлгәндә дә. Дәшми калмам Газраилне күргәндә дә. Без китәбез, сез каласыз дип җырлармын. Җасәдемне туфрак берлә күмгәндә дә.